Сәлам, дуслар! Сәлам! Без сезне тылсымлы рәсем дәресендә күрергә бик шат. Бүген без Әлфия апа белән бергәләп кышкы урман рәсемен ясарбыз. Безгә пумала, мамык таякчыклар һәм губка ярдәм итәр. Бу рәсемне ясау өчен безгә кирәк була тәлинкә, зәңгәр, ак, яшел, көрән төстәге гуашь буяулар, губка, пумалалар, су, ике яклы скотч, кайчы һәм ак кәгазь бите. Иң элек кәгазьне ике яклы скотч ярдәмендә өстәлгә ябыштырабыз. Болай итеп ябыштырып куйсак, рәсемебез урыныннан кузгалмас. Хәзер инде пумалалар арасыннан иң зурысын сайлыйбыз. Һәм зәңгәр төсне алып, рәсемне буйыйбыз. Ә иң элек рәсемне су белән дымландырабыз. Болай эшләсәк, гуашь буяулар кәгазьгә бик матур булып ятачак, рәсемебез тигез килеп чыгар. Фонны буяганда бер серне искә төшерәбез. Пумаланы уңнан сулга һәм сулдан уңга гына йөртегез. Рәсемнең фоны әзер. Хәзер инде кыш турында видео карап алыйк, ә ул вакытта фон кибә дә торыр. Табигатьтә ел фасыллары һәрвакыт бер-берсен алмаштырып тора. Яздан соң җәй, җәй артыннан көз килә. Көзне кыш алыштыра. Бу нәрсәгә бәйле соң? Барысы да бик гади. Җир кояш тирәли әйләнеп йөргәндә үз күчәре тирәсендә дә әйләнә. Шул вакыт җирнең төрле өлешләренә кояш нурлары төрлечә төшә. Кояш иң күп җылыткан урыннарда җәй булса, кояш нурлары азрак төшкән җирләргә кыш килә. Кыш, елның иң салкын фасылы, кар-бураннар вакыты. Кыш көне кояш күктәге соры болытлар артына кача. Болытлардан җиргә ап-ак кар ява. Карның каян килеп чыкканын белергә теләсәң, безнең каналдан кар турында видео кара. Сылтама видео астында. Үсемлекләр, агачлар кар астында кала. Кыш көне алар үсүдән туктап тора. Кар күп яуса үсемлекләр өшеми, кышны әйбәт үткәрә. Кар астында язга кадәр бөҗәкләр дә йоклый. Хайваннар кышны төрлечә каршы ала. Куян, тиен, төлке, бүре туннарын җылырак тунга алыштыра. Аю, бурсык, керпе көздән үк өннәренә кереп йокларга ята. Җылы якка китмичә туган якларында калган кошлар көздән әзерләп куйган запасларын ашый яисә кешеләр биргән азык белән туклана. Ә син кыш көне кошларны ашатасыңмы? Кыш көне елгалар, күлләр һәм инешләр калын боз белән каплана. Боз астында кайбер балыклар йокыга тала, ә кайберләре йөзүләрен дәвам итә. Аларга су астында ризык җитәрлек, ә менә кислород бик аз. Шуңа күрә кешеләр, бигрәк тә балыкчылар, боз өстендә кечкенә тишекләр, уентылар ясый. Кыш салкын булса да, күңел ачу өчен менә дигән вакыт. Җылы киемнәреңне ки дә туйганчы чана шу, тимераякта һәм чаңгыда йөр, кар бабай яса, кар атышып уйна, саф һавада рәхәтләнеп күңел ач! Видео сезгә ошадымы, дуслар? Ә шул арада безнең рәсемебез инде кибеп тә җитте. Хәзер без ак төсне алабыз һәм пумала ярдәмендә аны тәлинкәгә салабыз. Губка ярдәмендә карыбыз йомшак булып чыга. Хәзер яшел төсне алабыз һәм пумала ярдәмендә аны да тәлинкәгә бушатабыз. Яшел төс һәм губка ярдәмендә рәсемдә чыршы агачы ясыйбыз. Чыршы агачы безнең бик күп өчпочмаклардан тора. Шуңа күрә әкренләп-әкренләп алардан чыршы рәсемен төзәбез. Хәзер яңадан ак төсне алабыз һәм чыршы тирәсенә кар белән капланган ике агач рәсемен ясыйбыз. Хәзер инде мамык таякчыкларга да вакыт килеп җитте. Әлфия апа, Резинка ярдәмендә берничә мамык таякчыкны беркетте. Мамык таякчыклар ярдәмендә чыршы өстенә кар ясыйбыз. Хәзер без көрән буяуны алабыз һәм иң нечкә пумала ярдәмендә агачның ботакларын һәм кәүсәсен ясыйбыз. Кыш карсыз булмый, шуңа күрә рәсемне кар бөртекләре белән бизибез. Моның өчен ак буяуны мамык таякчыкларга сылап, рәсемгә шундый төрткеләр төртеп чыгабыз. Рәсемебез әзер дә булды. Һәр ел фасылының кадерен белеп яшик, дуслар. Һәм сезнең белән саубуллашыр алдыннан Салаватикларның ел фасыллары турындагы җырларын да карап үтик.